Хайырлы имен күнер баршаңызға да. Біз Тәртип радиосы ұйыштырған өз елімде өз күйім бәйгесінің жеңушілерін бүлеклеу үшін береге жиылдық. Құрметлі жеңушілер, біз сізні ихластан құтлайбыз. Һәм біздің бүгінгі қонақларыбыз Татмедиа акционерлік жамғиятының генераль директоры Шамил Мухаммедұлы Садыков, Тәртип радиосының бош мұхаррирі Резеля Исмағилова, Тәртип радиосының продюсері Ойваз Садыров һәм әлеге бәйгенің жюри әгъзасы популяр жыршы Венера Шамиева. Ең бірінші болып сөзні біз Шамил Мухаммедович сізге тапшырамыз. Ассаламу алейкум, хайырлы күн, достар, туғандар, қардашлар. Бек шатпыз сізді мұнда көруге. Татар жерінде, татар бинасында, татар радиосы қысаларында. Сіз білесіз енді, озған еліне зор шатлықлы вақиға болды біздің тұрмышта, біздің Татмедиаға тәртип кірді, тәртип орнашты, кіріп орнашып қана қалмады, мына қазір бек актив рәвіште тәртип ұйыштыра. Тәртип редакциясы бар, өзінің мақсус, өзінің қазір ремонт ішлері бар, Алла берсе тезден аларының өздерінің студиялары болашақ, мобиль қошымталарда ішлейлер, шаллы біле Қазанда тыңларға боланы, қазір енді Түбән Кама білен Зейтұрында сөз бар, Алла берсе. Біздің планнар зордан тәртип, Алла берсе, бүтін республика бойынша да орнашырға тиіш. Һәм бик күңелле, бик қызықлы шаралар өткере башладылар. Аларның өз миссиялары бар. Шулай өтін Тәртип радиосының миссиясы ол милли мәдәни музыкаль мирасыбызны саклау, тарату, таныту, менә шушы эш белән шөгыльләнәләр. Бик жүнле, бик кирәкле эш. Менә нәтиҗәсе дә яхшы булыр дип өметләнәм, Алла берсе. Максималь рәвештә халкыбызга үзенең милли мәдәни музыкаль мирасыбызны таратырга кирәк. Рәхмәт сезгә шушы конкурс өчен. Алга таба да әле тукталып калмас дип уйлыйм. Киләсе елларда да, Алла берсе. Рәхмәт. Рәхмәт. Конкурсның максатлары һәм кыскача гына нәтиҗәләре турында Резеля ханым сүз сезгә. Ассаламу алейкум дип барыгызны тагын бер кат сәлам дим. Шамил Мөхәммәтовичка бик зур рәхмәт. Инде ул тыгыз вакытыннан да безгә өлеш чыгарып килеп менә шулай сәламләгән өчен җитәкче кешеләрнең үзегез беләсез эшләре тыгыз икәнен. Ләкин менә алар безгә хәер хаклы булмаса, без рәхәтләнеп, иркенләп, тәртип урнаштыра, конкурслар оештыра алмаган булыр идек. Бик зур рәхмәт аларга. Үз өемдә үз көем дигән мәкале бар инде татар халкының име. Без моны үз илемдә үз көем дип бераз гына үзгәрттек, чөнки бөтен илнең дә язмышы, татар халкының язмышы ул барыбызның да бер шейтергән нәрсә. Шуңа күрә конкурсыбызның максаты безнең Тәртип радиосында сирәк яңгыраган яки бөтенләй булмаган, онытылып барган җырларыбызны эзләп табу беренчесе. Икенчедән тагын да тәртип бит инде ул әзрәк кайтып китебрәк йөргән радио, үзебезнең радио тыңлаучыларны үзебезгә тагын бер кат җыеп алу, аудиториябызны киңәйтү дип әйтәсем килә инде. Һәм безнең әле теге максат итеп куелмаса да халык арасында шул кадәр күп талантлар бар икәнен шаккатыра торган конкурс булды бу. Кыска гына вакыт эчендә 100дән артык эш килде. Конкурска инде аның теге шартларына туры килмәгән бераз гына төшеп калып, 100гә якынны без конкурста жюрилар белән бергәләп карадык һәм шаккаттык. Әле озаграк барган булса, безнең халыкның никадәр бай, никадәр талантлы икәненә бик күп дәлилләр табасы да табасы, әле ул хәзинәне барлыйсы да барлыйсы икән дип. Һәм конкурска Аллага шөкер матур итеп нәтиҗә ясаучы жюри булды безгә ярдәмгә. Чөнки безнең менә ике кызыбыз, алар монда утырмаса да, Ләйлә Шагиева белән Ләйлә Ялалова, музыкаль редактор һәм безнең баш мөхәррир урынбасары. Алар безнең конкурсның барышында бик күп хезмәт куйган кешеләр, алдыларга ирек бирмәсләр, чөнки төрле регионнардан да килде бик күп эшләр. Аны сайлап алу бик авыр булачак иде. Шуңа күрә без саллы жюри составы булдырдык. Бүген инде без олыларыбызны 2 мәртәбә булай да чакырганга күрә монда инде чакырмадык. Безнең жюри рәисе Шамил Әхмәтҗанов, Татарстанның халык артисты, һәм шулай ук жюри әгъзалары безнең Фуат абый, Галимуллин, тел һәм әдәбият галиме, инде ул безнең шулай ук
ул Россиянең да, Татарстанның да атказанган мәдәният хезмәткәре дә, үзе дә бик матур җырлый торган кеше һәм җырның сүзләрен җиткерү ягыннан да гадел бәя биргәндер дип ышанам. Һәм Фирдинат абый Сәләхов, шулай ук Татарстанның халык артисты. Һәм безнең тәртипнең максаты үткән белән көткән арасында күпер булгачтан, без бит инде өлкән буынны гына карый алмыйбыз. Шуңа күрә без яшь буынга да жюри составында безнең яшь буын вәкилләре дә булды. Менә каршыгызда утыра халыкара конкурслар лауреаты җырчы Венера Шәмиева, сез иннән яхшы беләсез, һәм Илүсә Хуҗина, шулай ук ул безнең бик күп конкурслар лауреаты, бик талантлы кызыбыз. Менә жюри рәисләре һәм үзебез инде булдык. Ышанычлы рәисләр белән дөрес нәтиҗә ясаганбыздыр дип уйлыйм. Безнең урыннарны Айваз син әйтеп китерсең, менә ничек итеп урында инде безнең бүген без төп җиңүчеләрне генә чакырдык. Махсус бүләк алучыларыбыз да бар безнең. Алар аерым берәм килеп кенә тапшырачакбыз инде, чөнки бүгенге көндә үзегез беләсез, күп халык җыеп булмый. Шундыктан мин чын күңелдән котлыйсым килә бүгенге монда килгән җиңүчеләребезне. Безнең беренче урында ашыкмыймы? Бөтен сүземне сөйләп бетерәм дигәнем. Әйме? Бик шатмын сезнең өчен. Менә монда әле ул җиңү генә түгел, чөнки сез бит Казаннан гына түгел, районнардан монда килгәнегез өчен дә рәхмәт. Хәзер Резал апа бүләкләрен дә әйтеп кит инде. Әйме? Бүләкләргә хәзер безнең әле аерым махсус һәрбер урынны алган, һәрбер урынга ия булган катнашучыны монда тантаналы рәвештә чакырып, аларның үз кулларына тапшырып, бүләкнең бәясен әйтеп, махсус өлеше бар бәйрәмнең. Шуңа күрә мин шушы урында сүзне тагы бер кичкенә генә лирик тайпылышка алыйм әле, ул да булса безнең катнашучыларның географиясы һәм яше. Чөнки бу сорауны инде безнең беренче пресс-конференцияда ук бирделәр. Хәтерләсәгез, ул вакытта без инде шактый мәгълүмат биргән идек. Әмма кабатлану булмасын, үзенә күрә горурлык булсын. Менә бу конкурсны без әзерләгәндә, чыннан да радионың географиясы, аның FM ешлык таратылу географиясы белән генә тиң түгеллеген аңлый идек. Һәм шулай булып та чыкты. Чөнки бүгенге көндә үзегез беләсез, яңа технологиялар һәм интернет ярдәмендә әлбәттә инде сүз, мәгълүмат ул күпкә ераграк араны тиз арада били. Һәм шунлыктан безнең катнашучылар географиясы да Татарстан, Казан безнең Тәртип FM ешлыгы белән генә шикләнмәде. Безнең горурланып әйтә алабыз, күрше регионнар, шәһәрләр аларда теләп катнаштылар. Әлбәттә ки, күпчелек катнашучылар безнең Татарстаннан иде. Алар арасында иң актив булучылар Арчадан иде. Мин моны үзем Арча егете буларак горурланып әйтәм. Чөнки арчалар чын мәгънәсендә үзләренең Тукай ягы икәнлеген, моңлы як икәнлекне расладылар дип саныйм мин. Шулай Шамил абый комиссия рәисе буласында сизгән кебек булдым я. Чөнки Шамил абый үзе дә белмәде. Шул кадәр күп арчалылар күтәрелгән иде. Аңа карамастан, дөрес аңласыннар, ниндидер дигән блат дигән әйбер, монда гомумән юк, барысы да сез инде нәтиҗәдән үзегездә сизерсез, аңларсыз. Безнең барысы да гадел хәл ителде. Шулай безнең Мәскәү шәһәреннән катнашучылар бар иде, Пермь өлкәсеннән, Киров өлкәсеннән, Башкортстаннан. Һәм инде яшьләренә килгәндә без аның яшь маркировкасын 6 яшьтән алып дип куйган идек. Чыннан да 6 яшьлек, 7 яшьлек балалар да әлеге конкурста катнаштылар. Бу турыда әле төгәлрәк безнең Венерада әйтеп китер. Һәм иң өлкән катнашучы ул да булса 78 яшьлек Лениза апабыз Арчадан булып чыкты. Ул да Арчалы моңлыгына түгел, озын гомерле дә төбәк икәнлеген менә без шушы конкурста аңладык. Хәзер инде сүзне бирәбез без Венерага. Венера нәкъ балалар тематикасын, балаларның катнашу өлешен инде әзрәк тулырак мәгълүмат белән җиткерер. Һәм шушы урында мин сүзне аңа бирәм. Гомумән балалар хакында гына түгел, безнең теге үзебездән кала конкурсның жюри әгъзаларыннан Венера бүген үзе генә аңа шактый күп сөйләргә туры килер. Ничегрәк жюри эшен алып барды, барысында бәйнә Венера сөйләп китерсең инде ул берсе. Хәерле көн, хөрмәтле туганнар. Чыннан да искиткеч бәйге, бик кирәкле бәйге булды. Бу урында инде мин шушы радионың баш мөхәррире Резал апа Исмәгыйлова зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки Резал апа гомумән бик идеялы ханым һәм идеялы булуына бер нәрсә, аны тормышка ашырып, җиренә җиткереп эшләү,
Ул икенче әйбер. Ризалә апа ул һәр вакытта да аның гомумән тормышында дини аспект та бар. Аллаһ Тәгалә риза булсын дип, һәрбер конкурсантлар риза булсын, аларны караучы, менә безне караучы тамашачылар да бер фикердә булсын дип төрле фикерләр анда. Ул һәрбер әйберне шуңа күрә җиренә җиткереп эшли. Һәм шушы конкурсны гомумән булдырган өчен Ризалә апа, сез бик зур молодец, бик зур рәхмәт сезгә. Монда мин генә түгел, Венера, монда без бергәләп Шулай, Ризалә апаның, шулай ук Ризалә апа синең әйткән сүзең, мин ул без дип әйтә ул һәрвакыт, без бер команда дип. Чыннан да барыгызга да бик зур рәхмәт. Һәм әйтәсе килә, шундый мәртәбәле, затлы, зәвыклы жюри әгъзалары булды. Ризалә апа инде аларны әйтеп узды. Алар белән бер рәттән зурлап, мине дә шушы бәйгегә жюри әгъзасы итеп чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Ышаныгызны акладык дип уйлыйк инде, Алла бирсә. Тырыштык, һәр хәлдә 100 конкурсантка якын конкурсант катнашты. Әлбәттә, сайлап алу җиңел булмады, чөнки гран-при 3 кенә лауреат исеме инде шушы бәйге барган вакытта беренче урынга кыз егет, икенче урынга кыз егет, төрле ниләр яңгырады, ләкин безнең инде конкурсның положениесын буенча бары тик 4 кенә җиңүче булырга тиеш иде. Шуңа күрә гран-при һәм 3 лауреат исеме бирелде. Айрым әйтеп узасы килә, бу инде шушы Тәртип ФМ радиосының оештыручыларының лаяллыгыдыр. Айрым менә безгә шундый максат куйдылар алар, үзегезгә, күңелегезгә хуш килгән, ләкин әз генә баллары җитми калган җырчыларны да билгеләп торыгыз. Йолдызчык белән дип инде без аларны билгеләдек. Аларның исемлеге дә керде, ялгышмасам әйбәт, безнең махсус катнашучылар исемлегенә. Шуңа күрә аларга да бик зур рәхмәт, аларга да зур уңышлар телик. Киләсе бәйгеләрдә дә катнашсыннар. Мин уйлыйм әле бу бәйге дәвамлы булыр, дәвамлы булсын. Чөнки хәзер сәхнәдә менә бу әле без жюри әгъзалары белән дә шул турыда сөйләшеп утырдык. Элегрәк һәрбер районнарга шундый смотр, конкурслар, отчет чыгышлары, отчет концертлары була иде ел сайын. Хәзер бит инде ул үткәндә калды. Шуңа күрә менә бу хәвәскәр башкаручыларга ниндидер махсус бер мәйданчык булдыру, бу үзе бер зур эш. Шуңа күрә бу бәйге дәвамлы булсын дип әйтәсе килә, иншалла. Киләсе бәйгедә дә катнашсыннар, аларның да анда җиңәргә мөмкинчелекләре бар дип әйтәсе килә шушы талантлы, әз генә баллары җитми калган конкурсантларга. Инде шушы конкурсантлар кысаларында инде бик әйтеп узасы килә 2 баланы, чөнки чыннан да 6 яшьтән иде конкурста катнашучыларның яшь шикләве, әйе, һәм менә күңелебезгә бик хош килде, бер сүзсез жюри әгъзалары билгеләдек, һәм шундый фикер килде, бу балаларны билгеләргә һәм үземнән махсус кичкенә генә бүләкләр әзерләргә. Әйе, жюри әгъзалары дигәне Венера үзе инде, чөнки балаларны күргәчтән ул тыныч кына карый алмады. 2 балага урын бирелмәсә дә махсус бүләк тапшыра. Хәзер Венера үзе безнең инде бер егетебез, ул кызганычка каршы бүген конкурста ул безнең килә алмады, икенче егетебез безнең монда. Шуңа күрә Венера рәхәтләнеп, күңелен кушканча бүләгеңне тапшыра аласың инде. Әйдәгез, Венера, без сезне бирегә чакырабыз, алга чыгыгыз һәм бүген катнашылмаган егеткә яңадан бүләкләрен тапшырырлар. Без хәзер Кирилл Спичковны бирегә чакырабыз, чөнки ул махсус сертификат һәм бүләкләр белән. Әйе, безнең килә алмаган егетебез Илназ Харисов. Кирилл, энем, син өчен күңелдән тәбриклим. Син махсус бүләккә ия булдың. Син молодец. Шундый матур, әз генә әйтеп узам, Кириллның чыгышын, номерын алар бабасы белән шундый матур номер әзерләгәннәр иде. Һәм аларның шундый ансамбль кебек иде ул. Бабасы баянда уйнап, Кирилл шунда Курайда уйнап, бик матур керәшен, халык җырын башкардылар алар. Кирилл, сиңа уңышлар телим. Алла бирсә, киләчәктә безнең бәйгеләрдә катнаш, лауреат исемнәренә лайык булырсың, Алла бирсә. Син бик талантлы егет, үз эшеңне дәвам ит, яхшымы? Һәм сиңа кичкенә генә бүләк Ксения Бородинаның Take a Boom актив паркына бүләкләү сертификаты. Шунда рәхәтләнеп, әнти-әниләрең белән ял итәргә килерсең, яме?
Кабат бүләк Тәртип ФМ радиосыннан. Кирилл, біз сені қазір жібермейміз. Микрофон қазір сиңа. Һәм біз сіздің номеріңізді бек күтәбіз. Бүләкләріңні әлегә қойып тұрсаң да була иде. Суда балык yüzedирler, su salkını sizedir, ay sizedir. Ağlamazda bir matur var, üzegimni yüzedir, ay yüzedir. Ekkerin kirek iplep ki. Bir генә момент тагын бер егет үзеңне билгеләп Рәхмәт. Илназ Харисов, мен ялгышмасам, ул безнең шулай ук шушы бүләкләү сертификатына ия була. Ул Без аны карап китә алмыйбызмы бер генә күренешен? Юк, ул яхшы, алар килеп алачаклар үзләренең бүләкләрен. Бүген ул егет Бик шулай талантлы конкурста егет. катнаша, бик талантлы егет. Бик зур рәхмәт. Үшінші урынны бүләкләү шулай ук минем өчен зур горурлык. Мен инде бүген генә түгел, гомумән кайда мөмкинлек бар Арча турында сүз кыстырга яратам мин, үзем Арчадан булганлыктан, Арча данын күтәрергә һәм минем кебек Арча данын күтәрергә теләүчеләр күп булуын күреп, мин үзем дә бик нык шатландым. Һәм менә кытта 3нче урындагы җиңүчебез дә безнең Арча шәһәреннән. Хөрмәтле Илмира Захидуллина. Илмираны без шын күңелдән Тәртип радиосы оештырган үз илемдә үз кием конкурсында катнашып 3нче урын яулау белән тәбриклибез. Тапшырабыз әлеге дипломны сезнең алкышларыгыз астында, Илмира. Безнең Тәртип радиосының кичкенә генә сувенир бүләген алсагыз иде. Һәм шулай ук 3нче урынга безнең 5000 сумлык акчалата бүләк. Шуңа күрә, әлбәттә аңлыйбыз, әлеге конкурста катнашу, менә Иманым Камил бер генә катнашучы да акча диеп, ниндидер финанс ягы дип катнашмаган, ул әлбәттә инде күңел теләге белән үзенең моңын, җырын тәкъдим итеп, чыннан да безнең максатларны истә тотып катнашкан конкурста, әмма дә ләкин катнашып, кичкенә генә булса да бүләккә ие, шулай ук бер зур матур күңелле күренеш. Илмир, сезне котлыйбыз. Фотога төшәбез менә монда карап матур итеп. Һәм шулай ук әлеге җиңү китергән җырның бер куплетын башкаруыгызны сорап калабыз. Кайтам туган якларыма, кар буранын хәтта сагынам, юлы төшмәсә хыялымда кайтам, кайтам bulutlarga sarılıp, tuğan yağın seni sağınıp, yolu
рәхмәт, бик зур. Бик зур рәхмәт, тагы бер кат тәбриклибез. Шулай икенче урынны яулаган катнашучыны да бүләкләү бәхете миңа насыйп булды. Безнең конкурсыбызның максатын тагы бер кат искә төшерсәк, ул да булса онытыла барган җырны башкару иде. Аны эзләп табу, бәлки күп кенә катнашучыларыбыз нәкъ тә шушы максатны да әлбәттә беренче урынга куйды. Һәм икенче урын яулаган катнашучыбыз, менә жюри фикеренчә, инде жюрida безнең чыннан да җыр өлкәсен профессиональ өйрәнгән, белгән белгечләр катнашты. Безнең тугайларым дип аталучы җырны үзе гармонда уйнап, үзе башкарды Камытамагы районыннан Ринат әфәнде Закиров, һәм без чын күңелдән Ринат әфәндене икенче урын алу белән тәбриклибез. Тәртип радиосы оештырган үз илемдә үз кием конкурсында катнашып, икенче урын яулаган Ринат әфәнде Закиров диплом белән бүләкләнә. Фотография төшәбез. Пакет белән төшәбезме? Ярар, пакет белән төшсәк, пакет белән төшербез. Шулай ук безнең тәртип радиосыннан истәлекле бүләк. Һәм нәтиҗә буларак икенче урын яулаган катнашучы безнең конкурста 10,000 сумлык акча алата бүләк ала. Шулай ук алкышларны бирергә мөмкиндер. Инде Ринат әфәнде, җиңгә илткән җырны да үзегез башкаруыгызда без сорап калар идек. Башкаруыгызны мөмкин булса. Айваз бер генә өстисем килә бу җыр турында. Тугайларым җыры ул Әлфия апа Абзалованың репертуарыннан. Ул аны берничә мәртәбә генә җырлап, ничектер менә шулай төшеп калган җыр. Һәм менә шушы безнең бит инде максат иде конкурсның элеккеге җырларын торгызу. Шуңа күрә андый җырлар бар иде. Безгә кирәк иде шушы җырлар арасында киләчәктә бәлки җырланачак җыр. Шуңа күрә матур җыр, моңлы җыр. Шуңа күрә менә шушы җыр сайланып алынды. Чынлап та сез дә бик яратырсыз дип уйлыйм. Тугайларым Ринат Закиров, Камытамагы. Тугайларым, ахры мине гашыйк итте, күңелем калды шунда бәйләнеп, агыйдилдәй кайтырмыла сиңа, киеп казлар кебек әйләнеп. Юксынма вакытлы шагына китәмен, җырларыма салып güzelliğin, yakın dostlarıma iletemen. Jırlarıma salıp güzelliğin, yakın dostlarıma iletemen. Бик зур рәхмәт, әфәрин, бик зур рәхмәт. Ризалә апа, хәзер сезне беренче урын һәм гран-при иясен яңгырату өчен, аларга дипломнар тапшыру өчен бирергә Әйе, чакырабыз. мондай микрофон тотмаган шактый икән. Бик менә хәтта сүзләр дә онытыла. Яхшы җырлаган, яхшы итеп баянда гармонда уйнаган талантлы кешеләрне тыңлаган вакытта Аллага шөкер әле ярый оештырганбыз икән бай берне дип утырам, әйме? Чөнки инде мин теге пресс-конференциядә да әйткән идем, ул бит кухня тирәсендә генә, үй тирәсендә эш эшләгәндә, моңланып, җырлап йөргән, ләкин күңел түрендә шул кадәр талант яткан, аны беркемгә дә күрсәтмәгән, менә шулай сезнең шикелле тыйнак халык арасында бик күп тыйнак шәхесләр дип әйтим әле. Җырчылар, бу бит инде Аллаһ Тәгаләнең бер бүләге, һәм аны монда безгә халыкка чыгарып күрсәтү ул
бик дөрес эш булган икән. Һәм шул кадәр җаваплы эш менә Фуат абый тапшырасы иде. Бүләкне әле олы яшьтә булуына карамастан һаман алар эшлиләр, укыталар, шуңа күрә университетта эш килеп чыгу сәбәпле бу зур эшләр миңа күчте. Беренче урын безнең бер тавыштан сайлап алынган җырчы дип әйтәсем килә, Балык бистәсеннән Гөлия ханым Мөхәррәмова. Бу Гөл бакчада дигән җыр белән. Менә ул шушындый матур безнең диплом белән һәм Тәртип радиосының инде кичкенә генә бүләге һәм шулай ук 15,000 сум акчалата бүләк белән бүләкләнә. Гөлия ханымны тыңлаган вакытта бөтен теге күзәнәкләрең уяна дип әйтәсем килә. Чөнки халыкчан тавышлар була бит, шулай менә әйтеп аңлатып бетереп булмый торган. Һәм аның хәләл җефетенә дә аны алып килгән улына да бик зур рәхмәт. Булар гаилә белән күңел тыныч булып, матур итеп йөргәндә генә шулай җырлап буладыр ул, әйме? Котлыйм сезне чын күңелдән һәм җиңүче җырның бер куплетын тыңлап үтәбез инде. Фуат абыйны искә алгач инде аның фикерен дә әйтеп үтәсе килә. Менә Фуат абыйның сезгә карата шундый сүзе булды. Безнең татар халкында әйтелә торган сүз ул йөзе белән туендыра дигән. Чөнки безнең берничә графа иде, артистизм да анда бар иде. Шуңа күрә менә сез безнең күңелләргә әле шушы ягыгыз белән дә кирип калдыгыз. Рәхмәт сезгә. Gül bakşalarda teremine izlerge güzelemene izleme tobalmasın adip üzeler üzegemene üzüleme tobalmasın adip üzeler üzegemene üzüleme tobalmasın adip üzeler üzegemene üzeler üzegemene. Ай, рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Менә 40 эшләрегезне 40 якка ташлап, шушындый күңел азыгы булырдай эшләргә дә вакыт тапкан өчен. Һәм беренче 3 урынны билгеләдек. Без инде Гран-прига килеп җиттек, җаныйларым. Жюриләргә бик зур рәхмәт. Алар бу эштә безгә бик зур ярдәмче булдылар һәм бик гадел рәвештә дип әйтәсем килә. Безнең Галия апаны Гран-прига лайык дип таптылар. Ул уел җыры белән Галия Камалова, Башкортстанда туып үскән Биектау районының Чыпчык авылы бит, әйме? Монда яшәүче бик тә талантлы шәхес дип әйтәсем килә. Кул чабып каршылый Галия апа Камалова. Менә шушындый матур диплом Тәртип радиосыннан шушындый матур бүләк һәм Гран-при иясенә насыйп булган 20,000 сум акча белән бүләкләнә. Әйме? Һәм Галия апа, менә монда язмасын да күрәсез. Хәзер инде үзе монда Аллага шөкер яныбызда басып торгачтын, үзен дә ишетәбез.
Галия апа, біз сізні ихластан құтлыйбыз әлігі жеңуіңіз білән өз илімде үскейім бәйгісінің гран-при иесіне әйдек ұстағы бір қот олқышлық әлі. Рахмет сізге. Али апа, бір генә сүз істейсі келе, Ризал апа мүмкін болса, Али апа, сіз жырлағанда енді біз ақ еттік. Бір сөзсіз, жюри ағзаларының фикірі бір болды, бары тек сіз. Бик зор рахмет сізге. Шамил абый Ахмаджанов әзгенә сізнің шәхсігіз білән таныш екен. Һәм ул сезнең шундый тормышта нинди генә катлаулы, язмышлы, булуыгызга карамастан яшәү кеше, менә шундый матур җырлар белән үзегезнең тормыш юлыгызны дәвам иткәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сез безгә бик зур үрнәк. Бик зур рәхмәт. Эшегезне дәвам итегез, җырлагыз, безгә шулай үрнәк булып яшьләргә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Галия апа, бүген дә рольдә килгән ул безгә. Шуңа күрә Субханалла, машалла дип кенә аны зата килгән кызга да бик зур рәхмәт Биектау радиосыннан. Исемен тагын уныттым инде, бүген көнгә ничәнче мәртәбә онытам диярсең. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Килгән өчен, катнашкан өчен, вакыт тапкан өчен. Һәм миңа калса Венераны биредән җырламыйча җибәрү. Үч кенә сүз әйтеп алыйк хәзер, анысы булыр. Тагы бер кат барлык җиңүчеләрне, барлык катнашучыларны тәбриклибез. Бу Тәртип радиосының яңа эшлегендә яңа сулыш алып эшли башлаган очрындагы беренче зур конкурсы иде. Алга таба безнең әле зур планнар, максатлар бар. Халык белән, тыңлаучылар белән, безнең кадерле милләтебезнең нәкъ талантлы, уңган кешеләрен барлау буенча да, алар белән элемтәдә туру буенча да. Әле ул гына да түгел, менә хәзер булып узган конкурсның катнашучылары, җиңүчеләре белән безнең алга таба элемтәдә туру максатыбыз. Чөнки бу конкурс менә шушындый рәвештә генә тәмамланмаячак, Аллаһ буерса, безнең әле алга таба аны тагы да зурак ясылыкка чыгару исәбебез. Шуңа күрә игътибар белән тыңлаучылар тыңлап торсыннар, тыңлап барсыннар. Инде катнашучылар шулай ук бездән көннәрдән бер көнне яңа мөрәҗәгатьләр көтегез, чөнки әйтебез буенча бу конкурсның дәвамы булачак. Алла бирсә, һәм менә инде минем әйтәсем килә, без теге монда берничә генә кеше радиодан утырган белән дә бу безнең коллективның уртак зур хезмәте булды дип әйтәсем килә. Менә музыкаль мөхәррир Ләйлә Шагиева, безнең баш мөхәррир урынбасары Ләйлә Ялалова һәм көне-төне эшләүче безнең шушы эшне яктырту, җыю, документ эшләрен оформлять итү, ул бит инде шактый четерекле мәсьәлә. Айсылу Лерон безнең бик зур рәхмәт барысына да. Һәм әле безнең алмазыбыз бар, күрдегез инде, Сәйфетдинов барыгызның да тавышларын яздырып алып калды. Һәм алмаз бүлмәсенә кереп чыгу инде ул булай гына түгел. Димәк, эфирда әлеге җырларны Алла буерса без махсус рубрика итеп бирәчәкбез. Кайчан ничек яңгыраячагын анонсларбыз. Шуңа күрә тыңлап барыгыз. Ләйсән, сиңа да бик зур рәхмәт. Оештыруда катнашкан бөтен кешеләргә, катнашучыларга бигрәк тә дәвамлы булсын. Аллаһ Тәгалә эшләргә дә, матур итеп яшәргә дә насыйп итсен. Менә өлкәннәр дә, балалар да катнашты. Сирәк яңгыраган җырлар да чыкты. Талантлар да тагын бер кат барланды. Инде сезне кеше күрмәгән кешеләрдер дип әйтә алмыйм мин. Сезне үз ягыгызда, үз төбәгегездә, конкурсларда халык күргән, белгәндер, ләкин әле менә Тәртип радиосы аша без сезне яңадан бер кат ачтык дип әйтәсем килә. Шуңа күрә барыгызга да бик зур рәхмәт. Килгән журналистларга да бик зур рәхмәт. Инде бер килгән идек буларның конкурс турында сөйләшергә, бүтән килмибез дип тормагансыз. Аллага шөкер, килгәнсез, бик зур рәхмәт. Шулай ук безне тарихта калдыручы фотографка да, видеографка да, барыгызга да бик зур рәхмәт өчен күңелдән. Һәм җыр бәйгесе икән инде безнең. Җыр бәйгесенә йомгакны да Венера куйса, матур иттереп ноктаны, ул дөрес булыр. Шуңа күрә Венера Шәмиевага сүзне бирәм мин. Бик зур рәхмәт. Чыннан да шу хәтле җырлысы килеп уянып китте. Рөстәм абый мине поддержать итәр дип уйлыйм. Аха. Исеңдәме иркәм таныштык без икәү, җылы яктан кышлар кайтканда. Көннәр аяз иде, күңелдә яз иде, яшә
şeşek atqanda Yaşlıgı şeşek atqanda Günler ayaz idi, көңілде yaz idi Yaşlıgı şeşek atqanda Yaşlıgı şeşek atqanda Һәм җаныйларым Венерага кушылырга конкурсатларда монда чыгыгыз әле җырламыйча барбер түзә алмыйсыз. Шуңа күрә әйдәгез янәшәгә басып бергәләп матур итеп йомгаклыйк әле. Әйдәгез әйдә Гали апа. Әйдәгез. Кушылып матур итеп бергәләп әйдәгез. Güller üsken dinde senin bilen birge Karşıladı küpme yazılarını Kışlar jırın jırlap Tuğaylarını buylap Şeşkelerden jıydık nazlarını Şeşkelerden jıydık nazlarını Kışlar şırındılar Tuğaylarını boylar Şeşkelerden jıydık nazlarını Şeşkelerden jıydık nazlarını Yıllar bik tez öte, küzün kışlar gider Minutlarını soğuk dimağ Kışlar bilen birge yıllar ışıp öter Elle küngel şuna mınglanar Şuna mınglanar Kışlar bilen birge yıllar ışıp öter Elle küngel şuna mınglanar Elle küngel şuna mınglanar Rahmet. Мен қоса енді бұл конкурсантлар білен генә дә туры Алланың берәр рахмәте, китмейбез, матур турга фотога төшәбез, чыгып китеп общий фон, матур яме? концертта эшләп була һәм әйдәгез инде шунда җыелган